Biz кайбырларны уйлыйбыз, менә бусын эшләсәң, шулай эшләсәң дип инде. Җәмәгать, Кур'ан-ы Кәримдә аят бар, шул ук Бакара сүрәсендә "Ва мимма разакнахум юнфикун" дип әйтә Аллаһ Тәала. Алар булган әйберләреннән өлеш чыгаручылар дип әйтә. Моннан бер кагыйдә бар. Бер кагыйдә килеп чыга, нинди кагыйдә? Сез нәрсәдер булгач түгел, булган мөмкинлегегез белән эшлисез. Менә мәсәлән, кемдер намаз укый белми, кемдер дуга кыла белми. Менә белгәне белән эшләгез, белгәне менә күпме беләсез? Шуны хәтле эшләгез. Күпме булдыра аласыз? Шуны хәтле эшләгез. Монда акча турында сүз бармы, җәмәгать? Гамәл турында сүз бар. Аңлата аламдыр инде. Менә күпме булдыра аласыз эшне? Шуны хәтле эшләгез. Менә без менә шушы микъдарны эшләдек икән, тегендә ул Аллаһ сүбхәнәһү дип әйтик инде. Язмышта ул зур бер йөк, әйтик инде, үлчәүдә зур бер гамәл булырга мөмкин. Безнең өчен ул бәлки авыр да түгелдер. Шул ук мәсьәлә, кайбер вакытта менә урамдан барасыз, юлда таяк ята, комачаулап, мисал өчен тротуардан барасыз, алып куегыз. Раббим Алла, бу эшемне кабул итеп ал, баламның исән-сау кайтуына булсын. Тегендә кем белгән, менә шушында таяк алып куйдык бит. Аллаһның рәхмәте илә киләсе берәр нинди бәлане аның каршысыннан шулай ук алып куярга мөмкин. Безнең монда моның хәтле бу. Без бит монда тыныч, имин җирдә яшибез. Анда ул зурдыр. Вак әйберләр, ләкин мөһим әйберләр җәмәгать.